Менә балалар чигү өчен ак материал алабыз. Шуннан соң менә бу киерге дип атала. Шушы киергегә кидерәбез инде менә болай иттереп. Киергегә кидердек, менә болай иттереп. Хәзер чигү өчен бит инде безгә рәсемен ясарга кирәк. Нәрсә ясыйбыз? Иң беренче яфрак ясыйбыз менә. Менә яфрак ясыйбыз. Чәчкә ясыйбыз. Шуннан чигү өчен җеп менә бу мулина дип атала болар. Мулина дип аталалар. Менә шуны хәзер без чәчкәдән башлыйк булмаса. Чәчкәне чигеп карыйбыз инде менә. Менә. Иң башта энәне керттек. Шуннан менә беренче бәләкәй генә итеп чәчкәнең кырыннан башлыйбыз. Менә карагыз әле ничек иттереп чигәләр. Менә. Һәр вакытта да сәгать йөреше буенча чигәләр инде. Менә карагыз әле ничек иттереп чигелә. Менә карап торыгыз әле барыгыз да. Менә чәчкә барлыкка килә, сары чәчкә барлыкка килә. Гөлшат апа, бу яфракны ничек чигим? Менә хәзер энәңне җебеңә керт. Менә болай иттереп. Җебеңә керт тә, мин сиңа хәзер күрсәтеп бирәм. Молодец, дип кертеп бирде. Менә хәзер суң ягыннан уң якка чыгарабыз инде менә болай иттереп. Менә шулай чыгарабыз. Хәзер менә башлыйбыз. Әле бер яктан, әле бер яктан киләбез. Менә бәләкәй генә итеп энәне әз генә алып башлыйбыз инде менә шушылай, менә шушылай итеп барасың инде. Рәхмәт, Гөлшат апа. Менә. Молодец. Молодец. Бөтенегез матур итеп тырышасыз. Менә молодцы кызлар. Тырыштыгыз, молодцы бөтенегез дә. Тырышсыз икәнсез, молодцы. Бөтенесе тырыш.